Татарлар жан исәптә 16 гасырдан бирле теркәлә. Татар халыклары яуланып алганнан соң 16 гасырның икенче яртысыннан бирле Россия дәүләтенең язма кенәгәләрендә теркәлә алар. Ул вакытта халык санын исәпкә алу нигездә салым җыю өчен башкарыла. Җанисәп уңайыннан Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Тарих институты ясаган татарлар турында анимациялы фильм һәм Татарлар җанисәпләрдә исемле китабы тәкъдим ителде. Безнең Алтын Урда таркалгач, төрле татар дәүләтләре барлыкка килгән. Менә Алтын Урда чорында инде урта гасырларда бердәм татар халкы формалаша башлаган. Шуңа күрә без барыбыз да татарлар. Әгәр дә урманда бер төрле агачлар гына үсә икән, ниндидер авыру я хәвеф чыкса, ул урманга бик зур куркыныч яный. Чөнки бер төрле агачлар, алар бер төрле авырыйлар, үләләр һәм башка. Әгәр дә ул урманда төрле агачлар икән, кайсысыдыр авырса, башкалары авырмый, шулай торып, бөтен урман сакланып кала. Менә безнең татар милләте шулай дип әйтәләр. Бу безнең төрлелек, ул безнең байлыгыбыз. Китапта соңгы 3 гасыр дәвамында Россиядә узган җанисәп, татарларның көнкүреше тасвирлана. Китапның электрон варианты да бар. Китап ул фәнни популяр китап. Димәк, без монда ниндидер җитди мәсьәләләр турында фактик материал бирергә тырышабыз. Без аңлатырга тырышабыз. Инде менә бу җан исәпләр алу Россия дәүләтендә кашан барлыкка килә һәм инде без искә алабыз. Менә бу традицияне Алтын Урда чорында татарлар нигез салган. Фильмның нигезендә борынгы тарихыбыз тора. Кайларда гына яшәсәк тә, нинди генә җирле үзенчәлекләр булса да, безне барыбызны да уртак тарихыбыз, уртак мирасыбыз берләштерә. Ролик инде ул популяр ролик, бу инде тагын да киң җәмәгатьчелеккә каралган һәм монда инде без аңлатабыз. Менә бу безнең төрлелек ничек барлыкка килгән. 10 минутлык видеода татар тарихы, милләтнең үзенчәлеге чагыла. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.